Менә малай белән 7 класстан йөрдек, 5 ел Яңгылда тренироваться иттек. Безне кабул итеп алдылар, бик зур рәхмәт. Бүген көндә малай белән бик әйбәт көрәшеп, бүген беренче урын алды диделәр 75 килода. Нәрсә дип әйтим инде, көрәшләр бик матур узды. Безнең бит бөтен тормыш көрәш. Менә шушы егетләр бик тырыш, үз целеустремленный, яхшы егетләр булып үсеп җитәләр. Менә призерларда бик күп яшьләрдән хәзер беренче урыннарга чыктылар. Алар өчен дә бик горурланам. Алда киләсе яңа ел белән барыгызны да гел шулай Татарстан спорт буенча мин горурланам. Бездә андый уровеньда спорт пока юк, но молодцы, гел дә шулай тотыгыз. Без дә тырышып сезнең арттан шундый юк итеп спортны алып барырга тырышырбыз. Тазалык, саулык, уңышлар бар кешегә дә. Менә бүгенге ярышлар безнең инде 20 тапкыр матур гына әйтеп үтте. Мин үзем Балтач районында 40 ел буе шушы көрәшләрне үткәрүдә катнашам. Һәм менә бүгенге көрәш безнең бик матур гына әйтеп үтте. Һәм ул безнең яшь буынның шушы көрәшләрдә катнашканын тагы бер тапкыр күрсәтте. Яңа ел алларында менә безнең егетләр шушы елда сезонны яптылар. Безнең алда яңа елга чыгуга балалар көрәше белән тагы сезонны ачып җибәрәбез. Көрәшчеләргә матур көрәшкәннәр өчен рәхмәт. Алар яшь буынны тәрбияләүгә дә, үзләрен тәрбияләүгә рух алып шушы көрәштән чыныгып киләләр. Менә 2 көн бик матур гына спорт бәйрәме узды. 2 көн дәвамында бик күп тамашачы, безнең хөрмәтле ветеран көрәшчеләребез, көрәшне яраткан җанатарлар тында алмыйча шушы көрәш бәйгесен күзәттеләр. Һәм ул башка елларга караганда тагы да байрак, күркәмрәк, матуррак килеп чыкты. Чөнки инде ул 20нче мәртәбә уйша 20 ел буе бик матур узып килде. Аның менә 20нче юбилей елында тагы да байып, тагы да күбрәк көрәшләр белән, күбрәк команда белән инде барлык килгән халык канәгать булырлык итеп матур гына артык зур травмалар алмыйча узып китте. Инде безнең шушы көрәш ярышлары ел буена балалар буенча 11-12 көрәш була, зурлар буенча 4 кайчакта 5 көрәш турнирлары уза. Һәм шушы турнирларда безнең яшьләребез һәм инде булып җиткән көрәшчеләребез тагын да үзләренең осталыкларын чарлап, тагы да үстереп, республика күләм ярышларда матур катнашып, матур күрсәткечләргә ирешеп киләләр. Һәм инде менә узып баручы елда 2нче дәрәҗәле урынны республика күләмендә алганбыз икән. Монда сүз дә юк инде. Иң беренче аларны көрәшчеләрне оештыручы җитәкчеләребезнең, аларны спонсорлык ярдәм күрсәтә торган иганәчеләребезнең, тренерларыбызның, специалистларыбызның һәм инде һич шиксез көрәшүче яшь малай егетләрдән башлап ветеран көрәшчеләребезнең зур хезмәте дип әйтер идем мин. Баш өчен дә зур рәхмәт әйтәсе килә. Шулай ук менә инде узак еллар буенча безнең яңа тормыш хуҗалыгы командасы беренче урыннарны алып килә. 20 ел эчендә 9 мәртәбә алар шушы район башлыгы призына үткән ярышларны утканнар һәм быелгы 20нче көрәш ярыш бәйгесендә дә алар кубокны мәңгелеккә үзләренә калдырдылар. Һәм шулай ук инде команда инде Сабан туйларында бер искә төшереп алу булсын дип зур тәкә белән бүләкләнде. Форсаттан файда балаларын тагы бер мәртәбә шушы матур җиңүләр белән котлыйсы килә. Саулык, сәламәтлек, барлык республика халкын, районыбыз халкын киләсе яңа ел белән кайнар котлыйм. Һәммә кешегә саулык, сәламәтлек һәм киләчәктә уңышлар теләп калам. Яңа еллар төкле аягы белән килсен. Һәм барыбыз өчен дә, республикабыз өчен, районыбыз өчен, илебез өчен тыныч һәм имин еллар, уңышлы еллар булсын. Бәйрәм белән.